Дуслар, изге Рамазан айы дәвам итә. Мөселманнар өчен көтеп алына торган әлеге кадерле айда хатын-кызлар өчен файдалы тапшыру төшерергә булды. Ифтарларга, мәчетләргә барганда яулык бәйләүнең уңайлы да, җиңел дә, оригиналь да ысулларын күрсәтергә булдык сезгә. Моның өчен эстрадабызның мөлаим җырчысы берничә ел дәвамында үзе дә хатын-кызларга төрле матур яулыклар тәкъдим итеп, аларны бәйләү серләренә өйрәтүче Güzelim yanına kildik. Güzelim selam. Selam güzel. Bizne de matur itip yauluk beylerge öğretesin mi? Bik rəxətlənib beyləyəyiz. Yauluk beyləyini nərsədən başlayırlar? Başta şəşini jiyirға kerektir, ne mi? Әлбәттә. Ничек итеп булау? Менә турбан һәм яулык матур утырсын өчен башта бар инде менә шундый специальный резинка лапша дип тә атыйлар инде, аны пушистая резинка дип тә атыйлар инде. Ул объем өчен ясалган әйбер, менә аның основасында обычный менә шундый гади генә резинка бар. Без шәшне менә монда өскә таба пучокка җыябыз да, һәм шушы резинка белән аны рушайтмышлы фиксировать итеп куябыз инде. Һәм ул безнең менә монда торачак шулай пушистый булып инде, соң без яулыкны бәйли башлыйбыз. Менә шулай пучокка җыябыз да. Бу шушы резинканы ике тапкыр менә байтырып уратсаң да була. Һәм бер генә тапкырда менә байтырып кигертеп кенә куйсаң да була. Нәрсә өчен кирәк ул? Беренчедән менә минем яулык астында тоже резинка бар инде. Ул менә кырыйдан караганда матур форма бирә инде һәм арттан да матур булып тора инде. Чөнки без менә мондай пучокны гына калдырсак, ул теге чыгып торачак та һәм матур булмый, матур күренмәячәк. Беренче ысулны инде күрсәтәм сиңа. Алабыз палантин. Палантиннар бит инде безнең алар озын һәм киң була. Төрле тукымалардан була. Мәсәлән, менә монсы марлевка дип атала, бу инде шундый җәйге вариант. Ул шундый уңайлы, ул шундый йомшак, теге сулый торган инде. Менә шулай палантинны икегә бүләбез дә без. Менә шулай урталыйга бүлеп, урта бер өлешен, димме? Әйе. Менә һәр ягын бер үк озынлыкта калдырып, уже матур. Уже матур. Һәм менә шулай койрыкларны дип әйтегәндә артка таба китереп, менә шулай. Монда артта кемдер бәйли, мин аны просто урыннары белән алмаштырып, перекрещиваю дип әйтәм инде. Менә шулай. Урыннарын белән алмаштырам да һәм алга кире чыгарып куям менә шулай. Шушы койрыкларны без инде аннары матур иттереп, менә бу бахрамаларын кашырабыз уртага, менә шулай җыеп куябыз, һәрберсен әзерлибез. Менә шулай өскә таба бик кысмыйча гына башны, чөнки кысып менгерсәк, безнең колакларыбыз көн дәвамында авырта башлаячак. Менә шулай кысмыйча гына өскә таба менгерәбез дә. Һәм инде менә шулай өскә китергәч, тагын урыннары белән алмаштырабыз, менә шулай. Крестик булай индеме? Һәм менә шундый узел ясыйбыз. Менә шулай. Һәм менә шундый ободок сыман килеп чыга, шундый восточный стильдә. Аны инде мин беренче тапкыр бәйли башлагач, ул бит инде менә полностью бәйләгәч менә шулай була. Син моны ничек шулай бәйләдең дип аптырыйлар иде, шундый сложный сыман, авыр сыман тоела иде инде. Күреп торасыз, үзегез бик җайлы бәйләнә торган ысул. Менә шу артка таба кире китереп, калган тукыманы без менә шушы беренче ободокның эченә генә кыстырып куябыз. Һәм менә шулай беркетеп куябыз, ул бер кая да китми. Güzel, ул сүтелмиме соң? Юк, сүтелми. Кемдер курка, кемнең палантины озынрак тагын кала икән, ул аны әле артта да бәйләп куя, фиксировать итеп инде. Ләкин мин инде ничә ел менә шундый ысул белән бәйли, минем бер кашан да ул шишелгәне дә юк, төшкәне дә юк. Ягъни бернинди энәсез, булавкасыз шулай иттереп җыеп куя. Менә дә кирәкми, булавка да кирәкми, һәм менә шулай әзрәк объем да бирергә мөмкин. Һәм менә күрәсез, резинка булгач, монда безнең менә булай палантинны куерга урын да бар. Менә шулай инде ул матур иттереп ята инде менә шулай. Бу шундый универсаль ысул, аны бәйрәмнәргә дә бәйләп була, аны өйдә дә бәйләп йөреп була, көндәлек тормышта да бәйләп була, бакчага чыксаң да бәйләп була, ашыга пешергәндә, в общем, менә шундый бик матур. Менә бусы беренче ысул булды. Без инде чәчләрне шулай калдырабыз. Икенче ысулда без кушабыз әле менә шундый бони шапочкалар дип атала. Безнең шулай ук бер аксессуар дип әйтәләр. Ул синеке кебек күренеп тора торган. Әйе, менә ул мин аны яулык астыннан да киям, чөнки моны кимәсәм, минем монда чәчем күренәчәк. Һәм менә икенче ысул безнең шулай ук тюрбан булачак инде. Аны да менә шундый ак бони белән бизәячәкбез. Без аны синне менә шулай итеп тоттан. Так, әйе, булышам. Менә бу сыры артта булырга тиеш. Менә шулай резинканы кертеп җибәреп, да.
Менә шулай чәчләрне үзегезгә ничек уңайлы, менә шулай кыстырып куясыз һәм ул көн дәвамында шулай чәчләрне җыеп та тора, ул ничектер рәхәт булып та тора. Менә дуслар, бу палантинның инде киңлеге бәләкәйрәк. Шуңа күрә без аны менә бу 2 кат бөккәндә астагысын кыскарак калдырабыз инде. Һәм башка да япканда бер ягын кыскарак калдырабыз, бер ягын озынрак калдырабыз. Нәкъ шулай ук беренче ысулдагы кебек без аны артка китереп, монда урыннары белән алмаштырабыз да, һәм кыска ягы безнең монда кала. Менә шулай. Һәм инде озын ягын нәкъ шулай ук җәеп, кырыйларын шулай ук эшкә таба шулай итеп кашырып, киңәйттереп әзерләп куябыз без аны. Өскә таба күтәргәндә менә прям нигез белән, бармакларыгыз белән булышыгыз. Рәтләргә кирәк. Менә шулай киңәйттереп, ул менә үзеннән үзе шундый менә сырлар калдырып барачак инде. Шулай. Менә шулай баш өстеннән китә ул. Сырлары күбрәк булган сән матурак була. Матурак була инде. Кемдер яратмый күп сырлар, кемдер ярата. Ул менә материал инде шундый әйбер, аны менә шулай үзегез рәтләячәксез инде. Менә шулай китерәбез дә. Менә шулай китердек бит инде, әйме? Яптык. Һәм менә шушы кыска ягын без менә байтырып, әзрәк тартыбрак итеп фиксировать итәбез, русча әйтмешләйме? Ул менә шулай кыстырып куябыз. Һәм инде менә килде бит инде бу артка, бәләкәйрәк калса, менә муен астына гына кертеп җибәрәсең. Озынрак калса, опять менә беренче ысулдагы кебек, шушы беренче ободок дип әйтәме инде, беренче тукыманың беренче катының астына кертеп куясыз, шулай фиксировать итеп. Безнең менә бәләкәй генә калды, значит без аны менә монда аска гына тыгып куябыз. Шулай ук объемны ясап, итеп, менә бу як безнең хәзер менә шулай калды бит инде. Сез аны байда калдыра аласыз, әйме? Монда инде просто сырлары калган, теге төрелгәннән инде булай палантиннарны үтүкләгез кигер алдыннан. Һәм менә муенны капларга кирәк булса, менә шулай алабыз да, ул как раз чуклары безнең бизәп торачак муенны, особенно менә шундый однотоннырак төстә күлмәк булса, ул аны бик нык бизәячәк инде. Әле бу костюмнар, пиджаклар кигәндә дә уңайлы бит, менә вырезна каплар өчен. Менә шулай итеп артка китердек тә, шулай ук муен астына да кыстырсагыз була, яисә инде матур берәр брошка сайлап, сез аны менә монда шулай ук эләктерә аласыз инде. Һәм нәкъ шулай ук беренче ысулдагы кебек бер тигездә ясыйсыз икән, ике якны да. Башта бер якны бит инде булай итеп бәйләдегез, аннан соң инде икенче якны шулай итеп артка таба. Һәм инде гомумән икенче, өченче ысулда килеп чыга әле монда. Менә шундый полноценный була әле ул. Шулай. Гомумән бу ягын өскә китереп җыеп куя торган шундый пас. Тигендә бит инде безнең узелы, монда просто теге классика варианты дип әйтегез. Менә шулай да була ала әле. Гүзәлә, син бу яулыклар белән инде ничә ел шөгыльләнәсең? Мин 2019 елдан бирле, хәзер ничә 3 ел буламы инде? 3 ел була икән. 3 ел була, 4нче ел китә була инде. Шушы 3 ел эчендә мин вообще гомумән аны интернет форматында башлап җибәргән идем. Һәм мин аны гел уйламадым да, ул шул хәтле менә шундый эшкә әверелер дип инде. Мин ничектер интернет аша аны сата башладым, ләкин бер ай эчендә ул как раз таки ураза аенда иде. Чөнки безнең бит инде банкетлар юк бит инде ул вакытта, концертлар тоже особо юк, теге выступлениялар юк. Һәм шундый буш вакыт бар иде. Шуны ачып җибәрдем дә, һәм бер ай эчендә аңладым, интернет белән генә булмый икән. Һәм анда инде китте алга таба теге самовый вызыйды, аннан соң кибет, аннан соң инде шилтер китте анда. Менә халык арасында, хатын-кызлар арасында шул кадәр зур сорау тудырыр дигән уен бар идеме башлаганда? Яисә син башлап кына карыйм дип эшләдеңме? Син беләсеңме, нигә мин аны башлап җибәрдем? Мин үзем яулык бәйли башлагач, нәкъ менә шундый тюрбаннар бәйли башлагач, мин бит инде аны сатып алайым, каяндыр бит инде. Һәм миннән сорыйлар, син каян аласың шундый матур яулыклар? Һәм мин һәрвакыт шул кибетләрнең исемнәрен җибәрә идем кешеләргә, шунда барыгыз, син дә барыгыз. Аннан соң ысулны күрсәтә идем, теге Instagram бит инде, анда карыйсың, теге 10 меңнән артык сохранение гына иде, менә шундый теге карап утыралар икән шуны ничек бәйләргә, дитергә. Менә шулай спрос булгачтан подписчиклар ягыннан инде мин шулай ачып карарга булдым интернет магазин дип әйтик инде. Һәм хәзер инде синең яулыклар гына түгел, күлмәкләр, костюмнар да сатасың. Хәзер опять-таки килгән клиентларыбыз гел сорыйлар иде. Син бу күлмәкне каян? Син бу күлмәкне каян? Или менә яулык алабыз, шунда күлмәкләрдә сатсагыз, күлмәген дә алып китәйек. Ну, менә бәйрәмгә әзерләнәләр, мәсәлән, ашка яисә никахка.
аларга бит инде уңайлы бер җиргә килеп, яулыгын да, матур күлмәген дә алып китергә инде. Һәм безнең менә без булган җирдә нәкъ шулай була да инде, шундый менә женское пространство дип әйтик инде, монда киләләр дә бәйрәмгә әзерләнеп, полный комплект киенеп китәләр. Менә 3нче ысулны башлап җибәрәбез. Бу инде яулык. Без бит инде палантиннар белән күрсәткән идек. Яулык белән тоже ефәк яулык бит, әйме? Бу искусственный шелк, бик яхшы материал, чөнки ул шулай ук износостойкий һәм тик катышкаланмый итми дип әйтик. Бу шуып төшмиме башта? Менә бу бик бит инде. Шуып төшер иде. Менә бу бони булмаса, шеш безнең бит инде шуа торган. Бу бони нәкъ уланы теге тормозит итә инде, тотып тора. Ул беренчектә ана. Менә мин куйдым, ул белән бер кая да китми. Менә шумый да, ул менә бит дисәм дә ничек куйдым, шулай тора. Яулыкны инде төрлечә шулай бәйләп була. Менә мәсәлән, мин инде аны гадәттә менә шулай йөртәм һәм шулай күрсәтәсем килгән иде. Минем менә монда узел түгел, гади узел түгел, менә шундый аксессуар бар. Ул аксессуарлар белән мин шулай күптән түгел генә таныштым. Менә шундый йөзекләр бар икән, махсус яулыклар өчен. Без гади итеп менә шулай эшпишмак формасында киябез һәм менә шу ике өчен алга чыгарып, аны озынлыкларын шулай ук бүрек нидә ясыйбыз да. Һәм бу йөзекләрне шулай ук төрләре була. Монда менә бер генә тишекле сәймә, икесен алабыз да шундан гына кертеп җибәрәбез. Ул бик яхшы фиксировать итә ул яулыкны. Беренче төшми дә ул, көне буе менә шулай тотып тора яулыкны. Кемдер шулай йөртә, кемдер яшьләр инде ярата просто менә байтырып җыеп, бу инде күбесенчә шулай ук хәләл мәҗлесләргә, мәчетләргә барганда шундый бик матур вариант дип әйтик инде. Синең менә синеңчә генә бәйли торган берәр стиль бармы? Минем бар көндә хәзер күрсәтәм. Мин гадәттә үзем йөртәм марлевка палантин, чөнки ул бик җайлы. Нәкъ шулай ук мин аны куям да. Нәкъ шулай ук алам да, менә шулай артка таба нитәм, алмаштырам. Менә шулай урыннары белән алмаштырам. Һәм менә шундый перекрещивание була монда, тоже менә бониныкы кебек. Булай дип кире нитмисең? Юк, менә шулай артка таба гына җибәрәм. Һәм шулай ук менә муен астына гына кыстырып куям. Ул тоже бик гади ысул. Бер яулык, бер палантин, төрлечә бәйләп була. Үзең эшләп карыйсың, алай килеп чыкмый кебек. В общем, тырышабыз. Менә бусы гүзәлем генә бәйли торган ысул белән яулык бәйләдек. Шулай кайтып китәсең. Безгә күп кеше килә дә. Ой, мин вообще бәйли белмим, миңа менә шундый готовый. Аларның менә тюрбан дип аталар, тюрбан трансформер дип тә әйтәләр әле аларны. Аларның менә шу бони инде, шул бони инде ул. Шул бонига тегелеп куелган шушы хвостиклар дип инде. Ул хвостиклар төрле була, шундый ук тукмадан да була. Инде пайеткалы бизәлгән була инде. Без аны бу шапканы киеп кенә куябыз да. Койрыкларны артта урыннары белән алмаштырабыз да, менә шулай фиксировать итеп куябыз шулай ук башына. Һәм нәкъ шулай ук менә палантиндагы ясаган кебек, мин аның аермасын да күрмим инде, ләкин клиентларга ничектер җиңелрәк сыман тоеламы соң инде ул. Нәкъ шулай ук оригиналрәк булып тора инде. Оригиналь иттереп тә була. Менә нәкъ шул ук ысулны шушы тюрбан белән ясап була. Мәсәлән, шул ук узел белән булды ди. Шулай воздушный иттереп ясап була аны, нәкъ шулай. Анасын инде просто башта бер ягын, мәсәлән, әйләндереп алабыз, шулай ук теге оригиналь матур тюрбан килеп чыга инде. Нәкъ шулай ук бер ягын куеп, икенче ягын булай иттереп муенны капласак та була. Менә шул ук ысулларны можно бер тюрбан белән ясарга инде. Менә шундый уже менә шапка кебек кенә. Аны киеп кенә куясыз була. Киеп кенә куясыз. Дә гүзәл үзең итәле. Менә шулай киеп куясыз да, былай гына да күп кеше шулай гына да киеп китә. Мин инде сәхнәгә чыкканда, миңа мәсәлән, минем башка былай гына киеп чыгу миңа килешми ул. Минем ничектер баш бәләкиләнеп каламысың шунда инде. Миңа объем кирәк. Мин яратам объем булганда. Объем кирәк булганда, аласыз җиңел шундый, шулай ук шифон инде, шифоновый можно, теге креп шифоннар була инде. Аласыз палантин һәм аны точно так же можно объем менә шайтырып
алга таба китереп, шулай ук узел ясап, аның бит инде формасы менә булай китә. Шушы тюрбан ул ничектер полноценный икенче бер төрле тюрбан сыман тора инде. Шушы гади әзер булган тюрбаннарны шулай шифон палантин белән дә бизеп була. Ну, объем өстәп була инде дип әйтәсем килә инде. Димәк, әйберләр бар, аларга генә фантазияңны җигеп бәйләсәң, ничек бәйләсәгез дә була. Әйе, монда безнең уже менә мөселман кызлар киләләр, алар әллә ничек бәйләп җибәрәләр, сукланып карап торасы. Кара, булай да можно было, оказывается, дип. Юк, чынлап, иң кулайлары да, иң уңайлылары да, иң теге матурлары да дип әйтегәндәй, һәркем бәйли алырлык, гади генә, шул ук вакытта матур ысуллар шушылар булды. Әйе, күбесенчә.